Я не видел, если честно скажу. Әлмәттәге аварийның шахитлары юк, чөнки Урсалы микрорайонының Заречный урамындагы фаҗига төнлә белән булган. 44 яшьлек хатын-кыз һәм аның 9 яшьлек кызын юлда чит ил машинасы бәрдергән. Ана кеше шунда ук һәлак була, ә кызны хастаханәгә алып китәләр. 23 июня, пример 23-25. 23 июнь көнне Әлмәттә төнге 12 яртылар тирәсендә Audi машинасын йөртүче 1984 елгы ир-егет беренчел мәгълүматлар буенча дөрес тизлек сайламаганга юлдан чыгучы 2 кешене бәрдергән. Аның машина йөртү тәҗрибәсе 15 ел. Җәяүләрнең киемнәрендә яктылыкны кайтаручы төнлә яхшы күренә торган элементлар булмаган. Аварийдан соң машина йөртүче үзе ашыгыч ярдәм чакырткан. Фаҗига җәяүләр кичүеннән 500 метр читтәрәк килеп чыккан. Вот здесь пешеходный переход. Җәяүләр кичүе теге як юлда бар, ә монда юк. Бу урынга менә бу йортлар тирәсендә дә җәяүләр кичүе ясасыннар иде. Ну тут иногда ходят люди, но... Монда кайчакта җәяүлеләр йөри, ләкин күп түгел. Чөнки автобус йөреп тора. Бу урынга утлар куелган. Шулай да бәлки яктылык җитеп бетмидер. Аварийда һәлак булган хатын-кызның 3 баласы ятим калды. Барысы да балигъ булмаганнар. Иң кичкенәсе 9 яшьлек кызның гомерен саклап калу өчен хәзер Казан табиблары бөтен көчләрен куя. Бүген көндез кызны вертолет белән ДРКБга алып килделәр. На данный момент у девочки имеется сочетанная черепно-мозговая травма. Кызның башы һәм баш мие җәрәхәтләнгән. Аның хәле авыр, ләкин тотрыклы. Ул реанимациядә. Табиблар кызның сәламәтлеге өчен барысын да эшлиләр. Ей занимаются доктора. Тикшерү комитеты аварийдан соң җинаятьче кузгатты. Прокуратурада тикшерү оештырган. Часть 3 статьи 204 кодекса. Җинаять кодексының 264 маддәсенең 3-нче өлеше нигезендә, ягъни юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәмәү нәтиҗәсендә саксызлык белән кеше гомере өзелү буенча тикшерү бара. Җинаятьчен ачыклау шәһәр прокуратурасы контролендә. Это нарушение правил дорожного движения. Автомобиль машина йөртүченеке булмау ачыкланган. Ул аның әтисенеке машинаны штрафстоянкага алып киткәннәр. Түләнмәгән штрафлар да булуы мәгълүм. Автомобиль йөртүченең гаебе исполтланса, аңа 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Филза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.